Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина. Исәнмесез? Республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Ознакайда автомобиль йөртүчеләр осталыкта көч сынаша. Галиәскәр Камал театры гастрольләре белән Әлмәттә. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров эш визиты белән Ознакай районына килде. Биредә район җитәкчеләре, оешма җитәкчеләре катнашында төрле объектларга, хуҗалыкларга йөреп, эш тәртибе, нәтиҗәләре һәм алга куелган максатлар каралды. Бу хакта Ознакайдагы хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина җиткерер. Очрашу от спорт мәктәбендә Актүбә бистәсендә башланып китте. Биредә йөзләгән баланы төрле ярышларга, конкурсларга әзерлиләр. Актүбә от спорт мәктәбе Татнефть акционерлык җәмгыяте ярдәмендә камилләшә ныгый. Мәктәп оешканга инде 24 ел. Алга таба министр Ознакай районы башлыгы Марсель Шәйдуллин белән бергәләп Союз агротерлекчелек комплексына юл тоттылар. 2021 елның 1 апреленә биредә 10,022 баш эре терлек исәпләнә. Шул исәптән 3658 баш сыер, шулай ук 563 баш сарык, 198 баш ат, 1000 башка исәпләнгән симертү мәйданы гөрләп эшли. Сөт җитештерү 1 апрельгә 7376 тонна тәшкил итә. Бу күрсәткеч узган ел белән чагыштырганда 121%-ка күбрәк. Тәүлеккә 79 тонна сөт савыла. 2021 ел ахырына сыерларны 4000 башка җиткерү планлаштырыла. Алга табан Марат Җаббаров агрофирма Ознакай агросила хуҗалыгы басуларында язгы көрәшләренең барышы белән танышты. Авыл хуҗалыгы җитәкчеләре, белгечләр, ветераннар катнашында киңәшмә үткәрелде. Министр Ознакай хакимиятенең ветераннар советы белән тыгыз элемтәдә торуын хуплады, башка районнарның да шул тәртиптә эшләвен теләде. Казаннан да күрәбез дип әйтәсе килә инде. Бүген үз күзебез белән карап чыктык. Район бик актив кирип китте язгы көрәшләренә, подкормка эшләре бик күп эшләргән. Тырма эшләре бара, чәчүләр уже кругом кирип киттеләр. Бик актив бара. Һава торышлары да бик матур. Эш бөтен җирдә куелган. Удобрение кертү буенча эшләре буенча да бөтен җирдә эш теге системага салынып эш бүген бара. Союз агро предприятиесендә бүген карап чыктык, зур комплекс бар. Анда да бик көчле комплекс. Бүген поголовьены яңарту буенча да, сыер башын яңарту буенча да эш бара, бөтен технология буенча да эш бара. Планнары да үзләренең зордан, элеватор хозяйстволары да бүген семена әзерләү буенча да эш бара. Бөтен җирдә эш кайный. Матур бик күтәренке кайф белән сезнең районда, Ознакай районында йөрибез. Бүген хуҗалык җитәкчеләре белән дә, сельсовет председательләре белән эшләндек. Монда актив ветераннар, народный контроль дип йөртәләр аларны. Ознакай районында барсы белән дә нәхәр үзебезнең эшләр буенча сөйләп, программалар буенча информация биреп, сораулар да бирделәр үзебезгә. Район бик шундый бер зур гаилә кебек бөтен команда белән эшлиләр. Марсель фарчасында бөтен коллегалары бер-берсе белән аңлашып, поддержать итеп, шулай берләшеп эш бик матур бара. Киләчәктә дә шулай менә чәчүләрне бетереп, кармалар әзерләп, уборкаларга да әзерләнү бүген эш бара. Техника ремонтлау буенча да инвесторлар да бик актив районда. Бүген районда эш зур инвестор. Барсы да бик теге технологичный компаниялар, техникалау буенча да, удобрение кертү буенча да, технологиялар буенча да һәрберсенең эше куелган. Шулай итеп матур итеп барса, атласа ел матур барганда, атласа барсы да яхшы результатларга план куелган һәрберсенең дә, һәрберсе яхшы көчле предприятие дип барып, шулай итеп берләшеп, бер-берсенә әзрәк көнләшеп булса да, эш барса, алай күңеллерәк эшләргә дип әйтәсе килә. Алга табан агросила агрофирма Ознакайның Сукаеш авылы җирлегендә 4000 савым сыерына исәпләнгән сөт комплексы төзелеше буенча инвестицион проектны тормышка ашыру барышы тикшерелде. Бүгенге көндә барлык биналарда да монтажлау эшләре тәмамланган. Сөт саву блогында 70 башка исәпләнгән сөт саву җайланмасы урнаштырылган. Мегафирманы эшләтеп җибәрү 2021 елның 1 июленә планлаштырылган. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров. Яңалыклар вакыты. Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районы башкарма комитеты карары белән 15 апрельдән янгынга каршы махсус режим кертелде. Бу коры үлән һәм чүп-чар яну куркынычлы сезоны арту белән бәйле. Безнең төшерү төркеме халыкка нинди саклык чараларын үтәргә кирәклеген һәм аларны үтәмәгән өчен нинди җаваплылык янавын белде.
Яз килү белән урманнарда, кырларда һәм җир кишәрлекләрендә коры үләннәр, яфрак һәм чүп-чар күбәя. Айлар буе кешеләр җылы көннәрне көтә. Табигатькә чыгып пикник ясап учак астында утыруларын күз аллый. Ләкин кеше җилләр янгын чыгу өчен барлык шартларны тудыра. Җаваплылык хисе булган һәр кеше якыннары белән учак астында утыруларны фаҗигагә әйләнүен аңламый. Шуңа күрә янгын сөндерүчеләр һәм урманчылык вәкилләре халыкның игътибарын махсус янгынга каршы режим чараларын тайпылышсыз үтәүгә юнәлтәләр. Учак ягу, үлән һәм чүп-чар яндыру, табигатькә көнкүреш калдыклары һәм пыяла калдыру тыела. Апрель башыннан гына да Әлмәт районы территориясендә кырган үлән һәм чүп-чар януның 20дән артык очрагы теркәлгән. Видят то, что сжигает траву, проходит. Күп кенә гражданнар үләнне яндыруны күреп, яныннан узып китсәләр дә, моңа игътибар итмиләр. Әмма язгы чорда кечкенә учаклар да зур проблема тудыра. Һава торышының үзгәрүе, җил көчәюе аркасында да янгын көчәергә, зур янгынга әверелергә мөмкин. Ул торак йортларны һәм урманнарны юкка чыгара. Әгәр сез яну очрагы шагыйты булсагыз, яки төтен күрсәгез, сүндерү буенча чаралар күрергә кирәк. Ә бу мөмкин булмаса, яки нәтиҗәсез булса, коткаручыларга 101 телефоны буенча мөрәҗәгать итегез. Уттан урман, кырлар гына түгел, башка җирләргә дә зыян куркынычы яный. Шәхси секторда, бакчаларда һәм башка җир кишәрлекләрендә утны төрле максатларда ягыны булдырмаска гына түгел, тирә-юнь территорияларын чүп-чардан вакытында чистартырга да кирәк. Җил белән коры үлән һәм башка куркыныч чыганаклар участокның үзенә күчәргә, янган очракта куркыныч нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Пожар куркынычы вакытында һәр кеше үз участогын чүп-чардан һәм яну куркынычы булган әйберләрдән, шулай янучы материаллардан арындырырга тиеш. Бу таләпләрне үтәмәү физик затларга 3000 сумнан алып, вазыйфаи затларга 20, ә юридик затларга 200 мең сумга кадәр штраф рәвешендә административ җаваплылыкка тартыла. Әгәр урманнарда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозу, урман янгыны барлыкка килүгә яки урман утыртмаларына зыян китерелсә, хокук бозучыларга җинаять җаваплылыгы яный. Май бәйрәмнәре гадәттәгечә шашлык пешерү һәм шәһәр читендә ял итү булып санала. Табигатькә барганда куркынычсызлык кагыйдәләрен истә тоту мөһим. Следующие условия. Утта ризык әзерләү тыелмый, әмма түбәндәге шартларны үтәргә кирәк. Ашарга әзерләгәндә аны махсус савытта, мәсәлән, мангалда пешерергә кирәк. Бу мангал корылма яки агачлардан 5 метр ераклыкта урнашырга һәм кырган үлән белән чүп-чардан чистартылырга тиеш. Әзерләп бетергәч, су белән янгынны туктату бик мөһим. Әлмәт районында янгынга каршы махсус режим 15 майга кадәр дәвам итәчәк. Бу чорда чаралар үтәлешенә контроль тоту көчәйтелгән, даими рәвештә патрульлек итү үткәрелә. Фирай Юнусова, Вероника Рябова, Айдар Кабиров, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Әлмәтдә Саф мәктәбе базасында булачак машина йөртүчеләр арасында автомобильләр ярышы буенча конкурсның зона этабы узды. Катнашучылар юл хәрәкәте кагыйдәләрен яхшы белүләре буенча һәм шулай ук фигуралы йөртү күнекмәләрен күрсәттеләр. Республиканың көньяк-көнчыгышы данын Казанга яклара кайсы мәктәп укучысы барачагын безнең хәбәрчеләр белеп кайтты. Мотор тавыш һәм резина сызгыруы. Бу формула бер түгел, әмма ярышның мөһимлеге аннан кемеми. Натальяга не бар 16 яшь, әмма аның хәтта тәҗрибәле автомобильчеләр көнләшерлек. Ә барса да Сафның Әлмәт автомәктәбенең теория һәм машина йөртү буенча тәҗрибәле, югары квалификацияле мөгаллимнәре тырышлыгы аркасында. Кыз үзе тизлеккә булган мәхәббәт әтидән килә ди. Минем бәләкәй чактан ук машина йөртәсем килде. Әти рульдә булганда мин дә аның кебек машина йөртергә тели идем. Баштарак рульгә утырганда куркыткан иде, аннары бу курку үзеннән-үзе юкка чыкты. Полигонда кызу ярыш булды. Ә бит рульләр артында профессиональ йөртүчеләр түгел. Катнашучыларга барлык 16-18 яшь. Тик менә аларның мавыгулары балалар чагына түгел. Автомобильләр ярышы буенча зона этабында Әлмәт, Сарман, Леногорск, Бөгелмә, Зәй һәм Азнакайдан барлыгы 22 егет һәм кыз җыелды. Гомумән көньяк-көнчыгышда Саф мәктәбен 7 команда тәкъдим итә. Довольно сложно. Без үтәсе этап катлаулы, мин аны алдан карап чыккан идем. Много сложных. Бу ярышлар Дәүләт автоинспекциясының 85 еллыгына багышланган. Әлеге ярышларның максаты балаларның юл йөрү кагыйдәләре үтәүне үстерү һәм яшьләрне патриотик рухта тәрбияләү. Автомобильне фигуралы йөртү буенча үз күнекмәләрен күрсәтү генә җитми. Моннан тыш юл хәрәкәте кагыйдәләрен дә белергә кирәк. Ярышларда катнашучылар өчен 20 сораулар әзерләнгән иде. 1 минута 53 секунды. Мин иң яхшы результат күрсәттем. 1 минут эчендә барлык сорауларга җавап бирдем. Катнашучылар бу ярышлар автомобиль белән оста идарә итәргә өйрәнү өчен яхшы усул диләр. Леногорск автомәктәбен тәкъдим итүче Егор Илюхин монда ярышларда беренче тапкыр катнаша. Не волнуюсь, я уже... Мин дулкынламыйм, башка спорт төры буенча ярышларда катнашканым бар. Шуңа мин автоярыштан курыкмыйм. Ярыш нәтиҗәләре буенча беренче урынны Әлмәт автомәктәбе, икенче урынны Леногорск, мактаулы өченче урынны Бөгелмә яулады. Хәзер җиңүчеләр 6 майда республика этабында чыгыш ясау өчен Казанга юл тотачак.
Асламирова, Мария Китаев, Дамир Курбанов, Луч Чермет телекомпаниясы. 2 көн буе Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт драма театры Әлмәт тамашачысы өчен эшләде. Көтеп алынган спектакльләрне без дә үз күзебез белән күреп кайттык. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академик драма театры гастрольләре Әлмәттә 4 ел элек узган иде. Шул арада Нефтчеләр каласы тамашачысы әлеге мәшһүр коллективны сагынып көтеп алды. 2 кич дәвамында узган спектакльләрне тулы заллар белән карады. Беренче көнне тамашачыларга Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызларын күрсәттеләр. Икенче көнне Хуш авылым дигән яңа форматтагы спектакль куйдылар. Безнең яңа куелган спектакльләр әле Әлмәт тамашачысы бу спектакльләрне күрмәгән. Кәрим Тинчурин ул безнең легендар классик әсәр Сүнгән йолдызлар. Монсы инде яңа спектакль, вербатим бу иң беренчеләрдән булып куелган. Мондый жанрда, мондый спектакль булган юк әле Татарстанда бездә. Без аны шуңа күрә Әлмәт тамашачысын да шушы жанр белән, шушы спектакль белән таныштырасыбыз килде. Яшь талантлы режиссер минем курсташым Майдар Жаббаров куйды. Һәм бу әлеге документаль спектакль булган әйберләрдән түзелгән, бер инде уйлап табылган түгел. Шулай ук тере әңгәмәләр, әбиләр, бабайлар белән сөйләшкән әңгәмәләрне без ничек бар, ничек безгә бирделәр, шулай сәхнәгә чыгарабыз. Һәм авыл тормышын, төрле чорларын 30-нчы еллардан башлап бүгенге көнгә кадәр барысындагы шушы спектакльгә тупладык. Татар халкының төп чыгышы авылдан булганга, авыл тарихы, киләчәге, бүгенгесе бер генә тамашачында битараф калдырмады. Спектакльнең форматы минем өчен шаккатыргыч, гаҗәеп яңа, мондый документаль форматны минем беркайчан да күргәнем юк иде. Бик тетрәнеп, гаҗәпләнеп кой вакыт хәтта йөрәк кысып карадым. Шуңа күрә шул хәтле безнең тарихыбызда, милләтебезнең, илебезнең тарихында чагылган шушы вакыйгаларны интервью форматында, тормыштан реаль алынган форматта куюлары минем өчен бик ошады. Спектакльдән чыккан һәрбер тамашачының йөзеннән якты нур бөркелә иде. Тамашачы күзләрендә татар милләтенең киләчәге, туган җир, нигез хакында уйланулар чагылгандай булды. Димәк, Камалларның Әлмәткә килүләре заяга булмаган. Гадәттәгечә онытылмаслык тирә мәгънәле спектакльләр тамашачы күңелендә үз урынын тапты. Монда килеп кеше тормышын күреп кайтасың, гыйбрәт аласың. Күбесе менә шулай күңелне бик ай китергән була инде. Баштан колхозга халыкны куып керткәннәр, байларында, ярлыларында, аннарысын колхозны тараттылар. Безнең авылның тормышы, әти-әниләр тормышы, бабайлар тормышы. Спектакль шада, бик әйбәт уйныйлар, молодцлар, рәхмәт ясын. Монда килеп менә ниндидер көч алып кайтасың дим, мин дә менә шундый. Ошый, рәхмәт. Гастрольләр тәмамланды, пәрдә төште. Көтеп алынган Камал артистлар Әлмәт тамашачысы чәчәккә һәм көчле алкышларга күмде. Яңа очрашулар көтеп, үз уйларында тамашачылар иләренә таралышты. Асламирова, Айдар Кабиров, Яңалкар вакыты, Луч Чермет телекомпаниясы. Һәр гаиләдә Бөек Ватан сугышында катнашучылар турында якты истәлек саклана. Үз гомерләре бәрабәренә җирдә тынычлыкны саклап калган һәм җиңүгә үз өлешен керткән кешеләр истәлегенә шигырьләр укып, Луч телекомпаниясе башлап җибәргән «И помнит мир спасенный» хәтер сандыгы акциясендә катнаша аласыз. Әйдәгез, бүгенге көндә исән булган ветераннарга хөрмәт күрсәтик, сугышта катнашучыларның батырлыгын хөрмәт итик һәм үзебезне җиңүчеләр иленең варислары итеп хис итик. Аның өчен безгә студиягә килергә, сугыш турында шигырь укырга яки видео төшереп 8 937 628 7409 номерына җибәрергә кирәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.